Исәмсез хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән мин Салават Миниханов, димәк Татарстар тапшыруы кабат эфирдә. Белгәнчә, һәр пәнҗешәмбе театр клубында татар халкының иң текә дискотекларының берсе Татарстар кичәсе үзенең ишекләрен ачып җибәрә. Инде монда тамашачы үзенең яраткан артистлары белән рәхәтләнеп аралаша, күңел ача, ял итә. Бүген бездә кунакта татар халык җырын миллионлаган тамашачы каршында таныткан һәм инде тамашачының мәхәббәтен яулаган безнең горурлыгыбыз «Голос дети» проекты финалисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм аның әнисе Зилә ханым. Исәннәрмесез? Исәнмесез. Әңгәмәне башлаганчы, әйдәгез әле тамашачыларны тыңлап китик. Сәйдә өчен тавыш бирдегезме? Әйе, бирдем. Минем әни бирде. Сәйдәгә ничә яшь бирәсең? 12. 13 яшь бирә алам инде. 12. 13. Сәйдә голосна кемнең командасында? Биология микән? Биология. Сәйдәгә ниләр теләр иде? Аңа иҗатында зур уңышлар телим. Аңа бик зур уңышлар. Сәйдәгә уңышлы җырчы булырга теләр. Сәйдә, сөйләп китәсеңме, ничек сез бу проектка барырга булдыгыз һәм ни өчен татар халык җырын сайладыгыз? Беләсезме, менә без гаилә белән телевизор алдында утырдык һәм телевизорда күрдек рекламаны, менә шундый проект башлана дип, «Голос дети» проекты. Һәм без җибәрдек әти белән һәм әни белән заявканы. Җибәрдек ике җыр, берсе «Люки», икенчесе «Ава Мария». Без тынычландык инде. Һәм аннан әнигә шалтыраталар, менә беренче каналдан дип. Һәм мин бик шатландым. Әйттеләр безгә, менә безне чакыралар кастингка дип. Мәскәүгә һәм без әни белән Мәскәүгә барып, кастингны үтеп, мин анда редакторларга кергәч, мин аларга әйттем, җырладым инде Ава Мария белән Пряха. Һәм әйттем аларга, ярыймы, мин татарча җырын җырлап күрсәтәм һәм җырлап күрсәттем, ул кастингта җырлап күрсәттем сахраларны. Аларга инде бик ошады һәм редакторлар безгә әйттеләр, менә көтегез шалтыратуны, менә Biraz вакыт үткәч, тагын шалтыратырбыз дип. Чөнки менә 10 мең заявка арасыннан 500 бала гына китте кастингка, Мәскәүгә үтте. Менә 500 бала арасында Сәйдә булды инде. Анда уже живьем күрергә тиешләр иде алар. Бу димәк 10 мең заявканы алар бөтен җырларны тыңлыйлар һәм шундан соң 5 меңне сайлап алалар. 500 кешене һәм шул 500 кешене тыңлыйлар шунда. Әйе, тыңлыйлар. Әйе, менә аннарысын без кайттык инде Казанга, аннарысын вакыт әйе тан шалтыраталар. Тагын шатландык, әйттеләр, менә сез үтегез слепой прослушиваниегә һәм без тагын Мәскәүгә барып подбор репертуарыга кердек редакторлар янына һәм редакторлар янына керә бала гына, то есть әниләрне, укытучыларны кертмиләр. Әйе, менә һәм миңа бирделәр бу айлы беренче сезонда. Һәм миңа бирделәр в горнице дигән җырны. Һәм Алланың рәхмәте киң, мин горнице дигән җырны җырламадым. Чөнки бөтен наставникларның укомплектовали ниләрне, нәрсәле? Балаларны. Әйе, 15 кеше. Безгә чират җитмәде.
әйттем, әйдәгез мин татар җырны җырлыйм дип сахраларны тәкъдим иттем. Алар әйттеләр, ну, Сәйдә кем анда аңлый татарча наставниклардан Пелагея, Максфади Билан аңламыйлар, и миңа бирмәделәр. Ә менә икенче сезонга сез шулай ук заявка җибәрдегезме? Яисә сезне теге калган списоктан чакырып алдылармы? Ничегрәк булды лай? Әйе, калган списоктан менә кемнәргә чират җитмәде, Аксюта әйтте, автоматически проходите на второй голос. Әйе, һәм без тагын подбор репертуарга барып, Мәскәүгә инде мин әзерләдем 2 җыр, берсе Севарның «Там нет меня», икенчесе «Аллилуйя». Һәм алар әйттеләр миңа, ну, сорау бирделәр, синең репертуарыңда бармы күңелле җырлар? Мин әйттем, юк дип, минем күбесенчә лирик җырлары һәм татар җырлары, һәм мин аларга әйттем, менә созвездие йолдызлыкта мин гран-при алдым, менә татар халык җыры белән, һәм мин аларга җырлап күрсәттем «Су буйлап» дигән җырны. Һәм менә беренче куплетта мин уже туктый башлаган идем, ләкин алар әйттеләр, дәвам ит, аларга бик ошады һәм алар Шундук чыктылар да минем янга. Срочно фонограмма кирәк диделәр. Без срочно фонограмманы тауып, чөнки оркестрның җитәкчесе Сергей Сергеевич Шилин менә бу фонограмма буенча өйрәнде «Су буйлап» дигән җырны. Без инде интернет челтәрләрендә үзебезнең дусларыбыздан сорадык. Сәйдәгә нинди сорау бирдегез дип. Һәм иң беренче сорауларның берсе булды, ничек татар халык җырын беренче каналга кертергә мөмкинлек бирделәр. Ничек керттеләр аны? Менә Димәк, ошаган, бит, шулай бит. әйе, әйе, ошаган, менә тагын әйттем инде мин, алар сорадылар миннән күңелле җырлар бармы? Мин әйттем, юк. Һәм мин аларга җырлап күрсәттем дә, аларга ошады. Ошаганнан соң бер редактор нәрсә дип әйтте, Сәйдә, сиңа ничә яшь дип сорады. Мин әйттем, миңа 14 яшь дип, Ул вакытта 13 яшь иде. ну, 13 әйе. Һәм Әйе, аларның исләре китте. Син аңлыйсыңмы ди? Син бу җырны шул хәтлек олыларча җырладың. Безнең менә Мурашки Капужик белән Пашвили. Минем без дә бөтен гаилә белән карадык бит инде. Беренче тапкыр менә сине күргәч, безне дә тетрәндерде. Шул хәтле матур җырладың син ул җырны. Син бит инде аңлыйсың, беренче каналда син иң беренче булып татар халык җырын җырлаган кеше. әйе, чөнки безнең менә без гаилә белән максатыбызга ирештек. Чөнки менә минем теләгем, баштан ук теләгем булды, менә беренче каналдан татар халык җырын күрсәтергә дип бөтен илгә, бөтен Россиягә, һәм без максатыбызга ирештек. Мин бик шат. Ә сезнең гаиләгездә кем җырлый тагын? Кем өйрәтте сине җырларга? Безнең гаиләдә бик яхшы җырлый әнинең яктан әби, дәвәнием һәм әтинең яктан. Ну барыбер да гаиләдә кемдер әйткәндер бит инде. Менә Сәйдәне җырга бирергә кирәк дип инде. Анда бит башта сайлыйсың бит инде, баланы биюгә бирәсеңме, җырга бирәсеңме? Кемнең Менә йөргәндә җырлар җырлый иде, күп җырлый иде. Утренникларда ул солистка була иде, гел җырлар бирә иделәр. Һәрбер утренникларда бер үзе җырлап, шулай бик күңелле утренниклар үткәрә иделәр. Аннары 5 яшьтә инде мин шулай җырлагач, инде дөрес итеп җырлагач, Ак Калфак ансамбленә алып барырга булдык сөйләшеп. Ул фольклор ансамбле, анда мөнәҗәтләр, бәйтләр өйрәнде, ул шунардан башланды безнең җырлар. алары әкренләп кенә инде менә шу фестивальләрдә катнашып, созвездиедә син беренче урыннар алып. Мин синең видеоларын карадым. Но менә бу голос эдития проектында менә шу сукыр, ничек әйтәләр, слепой отбор диләр бит инде, бит. Слепое прослушиваниедә 2 кеше басты кнопкага Билан белән Башлап кына җибәргән вакытта бит әле. Әйе. Билан белән Пелагея. Но мин видеоны әкрен генә карадым. Әйтәм, Билан барбер беренче басты, чөнки шулда бит аның әбиләре бар, шулай бит. Ә ни өчен Пелагеяны сайладың? Беләсеңме, мин беренче сезоннан ук аны сайлыйсы килә иде. Чөнки ул миңа күңелемә бик якын, чөнки ул менә мин татар халык, ул да татар халык җырларын җырлый, мин татар. Әйе, чөнки Хәзер татар җырларында җырлыйсың. чөнки Пелагея
урыс халык җырларын җырлыйм, мин татар халык җырларын җырлыйм. Һәм ул миңа күңелемә якынрак Биланга караганда, ләкин мин Биланга да әйе бик күңелле кеше. Әйе бик гади генә, һәм бик кечкенә генә. Биланга да әйтәсем килә, бик зур рәхмәт, чөнки ул да борылды, анарга бик ошады. Интернетта язалар, что мин аның любимчик. Пелагея, Фадеев һәм Билан арасында синең уйлавыңча иң катгый остаз кем булды? Минем уйлавымча Фадеев, чөнки ул ярата бик каты сөйләргә. Әйе, дөресен әйтергә. Ялгышларны бөтенесен әйтеп бирә. Кем нинди фальшивый ноталар җибәрә.